Безнең телерадиокомпания Русфонд Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Казаннан 4 яшьлек Риналда ярдәмгә мохтаҗ. Малай сирәк очрый торган кан авыруыннан интегә. Табиблар аны сауыктыру өчен барысын да эшли, матди ярдәм кирәк. Риналның яраткан шөгыле бер туган абыйсы белән куышлы уйнау. Тик авыру сәбәпле малайга артыгын йөгерергә, башка балалар белән аралашырга ярамый. Давно мечтаю. Күптән балалар мәйданчыгына барырга хыялланабыз, әмма әлегә бу мөмкин түгел. Улымның иммунитеты бик түбән. Аны тернәкләндерү өчен кулдан килгәннең барысын да эшлибез. 6 айлык чагында ук малай еш авырый башлый, сәбәбе лейкоз. Риналга сөяк мие күзәнәкләрен күчереп утыртканнар, тик ул ныгып китә алмаган. Ә икенче операция уңышлы узган. Хәзер тернәкләнергә кирәк. Все же с основным диагнозом мы справились. Төп диагноз буенча дәвалау бара, хәле яхшырыр дип өметләнәбез. Хәзер иң мөһиме эзлегүләргә юл куймау. Развилась тяжелая иммунологическая комплексная недостаточность у ребенка, а также Балада авыр иммунологик комплекслы җитешсезлек күзәтелә. Ашказаны, эчәк системасында да проблемалар барлыкка килде. Авыруга организм үзенчә реакция бирә. Шулай ук балада аксым да җитәрлек түгел. Дәвалау катнашмалары белән махсус туклану таләп ителә. Сөяк миенең яңа тукымаларын тулысынча кабул итү, иммунитетны яхшырту, авыру симптомнарыннан арындыру өчен малайга даими рәвештә дарулар кабул итәргә, махсус тукланырга кирәк. Ярты елга курс узу өчен бәя бик югары, 585 мең сумнан артык. Гаиләнең бу кадәр мөмкинлеге юк. Малайга ярдәм итү өчен 5542 номерына «Дети» сүзен язып, SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.